Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala'nın rahmeti bulsun zorlap çakırganıгыз için. Elbette indi Hazretke, elbette sizin özünüzge şulay vakıtınızın tapıp mında kelgen için. Çünkü elbette vakit bitmediğin kadirley bir, bu vakitni kullanırga bola bik kerekley birlerge. Şulay bit. Televizor kararga, çay içerge, mesela jıklap alırga, telefonda oturup alırga, YouTube'da oturup alırga şulay kullanırga bola indi. No, şuşu bik mühim işlerinizin taşlap, мәчеткә килгәнегез өчен, бер сәгать әрем вакытыгызны шушында дәрескә әрәм итәргә теләгәнегез өчен, шулай бит Аллаһ Тәгалә зурласын үзегезне. Аллаһ та рәхмәтләре булсын. Ни өчен дигәндә, бераз шулай уйнап шаярып сөйләйбез инде. Әмма аның дөресе шул, мөхтәрәм кардәшләр, чөнки вакытны хәзерге вакытта вакыт бик кадерле дисәк тә, дөреслектә без аның кадерен белмибез. Һәм без аны юк-барга әрәм итәргә тырышабыз. Безнең иң кадерле әйберебез тормышта ул гомер. Шайтан да бит Аллаһ Тәгаләдән сораган вакытта нәрсә сорады? Акча сорамады, мал сорамады, шулай бит дәрәҗә сорамады. Нәрсә диде? Вакыт бир миңа диде. Вакыт бир диде. Вакыт булса, мин бөтенесен эшлим ди. Акчасы да була, дәрәҗәсе дә була, бөтенесе була. Гыйлеме дә була, хәйләсе дә була. Шуңа күрә шайтан кыямәт көненә кадәр Аллаһ Тәгалә аңа вакыт бирде. Һәм шушы вакыт арасында, шушы вакыт эчендә ул инде үзенең эшләрен эшли. Аллаһ Тәгалә безгә дә билгеле бер вакыт бирде. Һәм шушы вакыт арасында үзебезгә җәннәтлек гамәл кылып калырга кирәк. Җәннәткә керергә хезмәт кылып калырга кирәк. Гомеребез кызганча каршы күп түгел, шулай бит озын түгел. Һәм дә инде күп кешеләр әле бу гомерне күбесен җәннәткә файда белән түгел, дөнья өчен файдага үткәрергә тырышалар. Һәм шулай итеп җәннәткә бик әз вакытыбыз кала җәннәткә керер өчен. Әгәр дә инде булай санап карыйбыз икән, кара исәп белән генә 60 ел кеше яши уртача. Шуның 20 елын ул йоклап үткәрә. Аны сызып атабыз. Кеше үзенең гомеренең 3тән берен йоклап үткәрә. Аны сызып атабыз шундук. 40 ел вакыт кала шулай. 40 елның 20 елы яшьлек җүләрлек. Анда белем ала, садикка йөри, мәктәпкә бара, җүләр сата шундан итә шулай бит инде 20 елын сызып атабыз. Кала 20 елы. 20 елның 10 елы безнең нәрсәгә үтә? Авырып, хәсрәттә, депрессия, тегесе монсы һәм башка нәрсәләр. Кала 10 елы. Менә шушы 10 елның да без инде нәрсәгә тотабыз? Дөньяга багышларга тырышабыз. Шушы гомеребезнең калган шушы 10 гына елында. Гәрчә тырышып, тырмашып, ахирәткә, җәннәткә хезмәт кылырга тиеш булсак та. Чөнки бит җәннәт тә ул бушка гына бирелми. Аллаһ Тәгаләгә ышанам дип кычкырып йөргән өчен шулай бит Аллаһ Тәгалә сине шундук җәннәткә кертми. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтә: "Ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ" җәннәт ишегенең ачкычлары ди. Әмма сахабалар нәрсә ди? Аның тешләре бар бит әле ди. Ул ачкычның тешләрен ясарга кирәк бит әле ди. Җәннәт ишегенә бу ачкыч туры килсен өчен аның тешләрен булдырырга кирәк. Гамәлләр, изгелекләр шушы ачкычның тешләре ул. Ачкычның үзе белән генә әле син ача алмыйсың. Һәм инде шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, бу гамәлләр кылмыйча булмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтә, кешенең дә җәннәттә урыны бар. Безнең җәннәттә дә, җәһәннәмдә дә безнең участок бар, прописка бар. Әгәр кеше җәһәннәмгә эләгә икән, гомерлеккә кафир булып, мәсәлән, кеше аның җәннәттәге йортын бүлеп бирәләр кылганнарга. Әгәр дә инде тәмухка түгел, җәннәткә эләксә кеше, аның тәмухтагы йортын җимерәләр. Калганнарга бүлеп бирмиләр, анда яшәгән кешеләргә. Психологияны карагыз әле. Психология. Чөнки җәһәннәмгә эләккән кеше үзенең участогын башкаларга биргән вакытта аның йөрәге әрни башлый. Азаплансын өчен шулай эшләнә. Җимерелмәй җәннәттәге йорт. Башкаларга биргәндә ул җылы-җылы карап тора, минем әйберемне бүләләр дип. Ә инде җәннәткә кергән кешегә ни өчен аның йорты җимерелә тәмухта? Чөнки җәннәткә кергәннән соң аның йорты тәмухта бар икәнен белеп торса, аның күңеленә борчу керер иде. Карале, анда тагын эләгербез микән дип, моннан чыгармаслар микән мине дип. Шуңа күрә андагы йорты җимерелгәнне күргәч, ул әйтә, димәк, минем инде урыным монда гына ди. Аллаһ Тәгаләнең ничек итеп шундый кешене куандыруын, җәннәттәге кешене һәм тәмухтагы кешегә истемә газап бирүен без күрәбез. Һәм менә шушы җәннәттәге участокта, мөхтәрәм кардәшләр, ул нәрсә? Ул буш җир.
Анда бакча булсын дисең, агач утыртырга кирәк. Агач ул безнең гамәлләр. Субханалла, вальхамдулилля, Аллаху акбар, ла илаха илляллах һәм башка сүзләр ул безнең җәннәттәге агач булып чыга икән, җәннәттә. Күбрәк әйткән саен, шуның кадәр бакчаң нурлырак була, байрак була, шулай бит әйбәтрәк була. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә инде безгә иң беренче чиратта шушы үзебезгә насыйп әйләсен, җәннәт өчен, ахират өчен гамәл кылып яшәргә. Мөхтәрәм кардәшләр, инде бүген сөйләшеп китәсе сүзебез иншааллаһ тел турында. Татар теле турында түгел, шулай бит инде, тел турында. Тел белән эшли алган файда һәм зыян. Әлбәттә, инде файда турында сез беләсез, зикр кылулар, изгелек сөйләүләр һәм башкалар, әмма тел белән китерә алган зыян. Шуның турында бераз сөйләшеп китергә дип инде уйлаган идем. Ни өчен дигәндә, хәзерге вакытта кешеләр телләрен бөтенләй бәйдән ышкындырдылар. Бер-береңгә начар сүз әйтүдә, сүгенүдә, сүзне хәзер үлчәп тормыйлар. Ничек бар шулай әйтеп бетерәләр. Кеше кычкырыша башласа да хәзер бөтенсен әйтеп сала. Чамалап әйтми, туктале, бу кеше бит әле яшисе бар, иртәгә дуслашасы бар, бу бит әле безнең гомер бетмәгән дип тормый ул. Менә әйтә дә бетерә. Бөтенесен чыгарып бетерә. Атасын да, анасын да калдырмый шулай бит. Элекеге булганында, киләчәк буласында бөтенесен әйтә дә бетерә. Менә шушы аның бүгенге көндә тел бөтенләй бәйдән ышкынды. Монда бөтенесе бар хәзерге вакытта. Монда гайбәт тә бар, ялган да бар, сүгенү дә бар, рәнҗитү дә бар, бөтенесе бар. Хәзерге безнең тормышыбызда. Ир белән хатынында да, хатын белән иренә дә әле бер көнне сорау бирәләр интернетта инде. Клон карап утырабыз ди, ирем белән ди. Клон дигән кино бар бит, сериал. Анда ди аерылырга өйрәтәләр инде клонда. Хатын ничек аерырга кирәк? 3 тапкыр әйтсәң шулай бит инде. Димәк, теге нисина шулай бит инде теге нәрсә дип айрам дип яки син ирекле дип анда я булмаса анда талак дип мәсәлән 3 тапкыр әйтәсең икән. Димәк, хатын аерылган була ди. Ирем шуны карады да ди. Нәрсә инде бу ди? Өчен мин сиңа хәзер әйтсәм, син дә аерылып китәсеңме инде ди. Тоттыра 3 тапкыр әйтеп салды ди. Нәрсә хәзер син миңа хәләл түгелме инде ди? Аерылган буласыңмы хәзер мин шулай дип әйткәчтен ди. Хатыны сорау бирә. Ирем миңа шулай дип әйтте ди. 3 тапкыр әйтте ди. Без хан эшлибез инде. Әйтәм, сез аерылган, все. Сез аерылган. Шәригать буенча бу сүзне уйнап әйтсәң дә, бутап әйтсәң дә, ачуың килсә дә, мәсәлән, әйтәсең икән хатыныңа калак дип әйтәсе урынга, сине хатыныңа сүзнеңә талак дип әйтәсең икән, все, хатын аерылды. Ялгыш кына чыгып китсә дә. Ул сүз шундый сүз ул. Һәм ул алтытта да әйтеп салды ди. Әйтәм, шәригать буенча все, сез аерылган, син аннан чыгып китәргә тиеш мәйтәм ул идән хәзер. Бу хатынга әйтәм инде. Нәрсә була инде безнең балалар бар, тегесе монсы. Тем казыйга барасыз ха, ул гына хәл итсен. Ул хәл итсен, ул әйтсен, чыгу юлын тапсын шулай бит. Монда шәригать буенча аерылган булып санала. Шуңа күрә менә бу телгә хуҗа була белмәү, ул хәзер инде шуңга кадәр алып барып җиткезе. Гаиләләр шуның аркасында таралып бетә һәм башкасы. Шуңа күрә дә менә шушы тел бәләләре турында зирәк кенә сөйләшеп алырга дигән идек. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисе бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ла ястақиму иману габдин хатта ястақима калбу." Кешенең иманы дөрес булмасты, йөрәге дөрес булмыйча ди. "Ва ла ястақиму калбуху хатта ястақима лисануху." Хаманың йөрәге дөрес булмас, теле дөрес булмыйча ди. Тел белән йөрәкнең бәйләнеше турында әйтә. "Ва ла ядхулу раҗулун җанната ла яъману җаруху биwаиқихи." Кеше ди җәннәткә керер шул очракта ди, әгәр дә аның күршесе аның зыяныннан имин булса. Ягъни күршегә зыян китермәгән очракта гына җәннәткә керерсең ди. Монда күрше тел турында сөйли дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм күрше турында әйтеп куя, шулай бит. Монда да бәйләнеш бар. Чөнки күршегә зыян китерәсең күп очракта тел белән. Тел белән зыян китерәсең. Әйтеп, тавышланып, кычкырышып, анда хатыннар нәрсәдер сөйләп йөреп, гайбәтен чыгарып күршеңнең, шулай бит һәм башкасы. Шуңа күрә дә күршене юкка гына монда әйтелмәгән. Әмма иман белән телнең бәйләнеше
ничек бар икәнне бу очракта күрәбез. Кеше теле белән әйткән сүз аның ул күңеленә бәйле. Кай вакытта кеше кычкырып йөри. Алланы сүгә, мин динне түгел, мин тегеләй булай түгел ди. Бу кефер сүзләр. Һәм бу кефер сүзләр кабул ителә. Һәм бу кеше кафир булып санала. Ни өчен? Нәрсәгә сөйләп йөри ул аны? Уйнаймы, ул шаярамы, ул шулай бит. Андый сүзләрне уйнап шаярып та сөйләргә ярамый. Димәк, аның йөрәге шуның кадәр зәгыйф имансызлыкта бу сүз белән шаяра ала. Беренчедән. Икенчедән, яки бөтенләй иманы юк аның. Шуңа күрә әйткән сүз кызганычка каршы кешене бәяли. Нәрсә генә әйтсәк тә, ул сөйләп йөргәнгә карап, аның күңеле чиста. Алай гына түгел икән. Бүгенге көндә күңелем чиста дип йөрүчеләр бик күп. Тышкы яктан әлләр инде начар гамәлләр кылалар. Күңелем чиста минем диләр. Аллаһ Тәгалә белә диләр. Шулайдыр. Бәлки чистадыр да. Беләбез андый мисалларны да. Аллаһ Тәгалә кешенең йөрәгенә карап кешеләрне җәннәткә керткәнен дә беләбез. Ләкин бу гадәттә бик сирәк мисал була. Кешенең күңеле чиста булса, иманы булса күңелендә, йөрәгендә, аның телендә дә, гамәлендә дә була ул гадәттә. Телендә дә, гамәлендә дә юк икән, димәк, аның күпчелеге очракта йөрәгендә дә юк. Йөрәктән чыга менә бу әйберләр бөтенесе. Телеңгә әйтәләр бит әле, теге аякның акылындагы исерекнең телендә диләр. Димәк, акылында булган әйбер, кайчанда булса ул исерсә чыга димәк телгә. Монда да шулай. Әгәр синең күңелеңдә бар икән ул, димәк, синең телеңгә чыга ул. Кай вакытта, йоклаган вакытта шкындырып җибәрәсең, име? Хатын тыңлап торанасың, нәрсә сөйли икән бу дип, син йоклаганда сөйләшкәндә. Шунда берәр кызның исемен шкындырып җибәрсәң инде, хатыннан ләгәйнән асың, име? Шуңа күрә чыгып китә, шкындырып җибәрәсең. Шуңа күрә күңелдә чисталык булса, димәк, ул телеңдә дә һәм синең гамәлләреңдә дә чагыла. Сахабаларыбыз радиллаһу анһум, алар бит шулай чистаралар. Абу Зар радиллаһу анһу, Билал радиллаһу анһуга начар сүз әйткәч, шулай бит син кара кешенең баласы дигәч, син карадан туган дигәч, ул аны негр дип шулай бит инде кимсетмәкче була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Иннәка мруун фика җаһилия." Синең күңелеңдә җаһиллек бар әле ди. Чистары бетмәгән дигәрәк. Шуннан соң Абу Зар радиллаһу анһу тәүбә итеп, Билал радиллаһу анһудан гафу үтенә, чистары бетә. Шулай ук Гумар радиллаһу анһу да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына килеп әйтә: "Мин сине ди үземнән кала бөтен кешегә караганда да күбрәк яратам" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Әле синең иманың камил түгел" ди. Гумар радиллаһу анһу уйлый да нәрсә ди? Мин сине үземә караганда да күбрәк яратам ди. Хәзер иманың камил дөрес ди. Ягъни әкрен-әкрен генә сахабаларның күңелләре тәрбияләнә. Безнең дә шулай. Дингә килгәчтен беренче көнне үк без тәрбияләнеп бетмибез. Әле телләр чистара бетми. Әле элекеге сүгенүләр чыга, начар сүзләр чыга, элекеге кебек. Ләкин диндә ныграк булган сайын, узаграк булган сайын, ихласрак булган сайын булар кими бара. Телең синең чистара бара, гамәлләрең чистара бара, хәтта йөзең дә нурлана, йөзең дә чистара бара. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, без инде йөрәкне чистарткан сайын тышкы як чистара. Тышкы ягыбызда бар икән нинди начарлык, димәк, әле йөрәгебез белән эшләргә кирәк. Әгәр синнән чыга икән, кызган вакытта яки берәр шундый моментларда берәр начар сүзләр дип әйтик, димәк, әле эшлисе әйберләр бар. Үзеңә син моны язып куй да, все аңлашылды, әйдә, йөрәкне чистартырга кирәк, моның өстендә эшләргә кирәк дип син үзеңә әйтә аласың. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "И Мугаз ди, син белмисеңме ди, кешенең йөзе белән кешене тәмугка ыргыталар нәрсә өчен ди? Тел өчен ди." Ягъни, ул килеп аптырап сорау бирә, шулай бит инде. Мугаз ибн Җабал радиллаһу анһу. Нәрсә ди? Безнең сөйләгән әйберләребез өчен берәр яза булырмы ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа каты итеп әйтә:
сөйлеген әйбер өчен кешене йөзе белән тотып тамук каргыталар. Демәк, сүз өчен генә тотып ыргытырга мөмкин. Элек 90-нчы елларда сүз өчен кешене үтерәләр иде, шулай. Отвечаешь за слова дип тегеләй булай дип анда бик сак кына сөйләшеп йөрергә кирәк иде урамда. Сайлап кына сүзне. Әле бер көнне YouTube'тан берәү сөйләп утыра. Төрмәгә кергәч, здравствуйте дип әйтергә ярамый ди. Һәрбер сүз менә төрмәдә һәрбер сүзнең үлчәп сөйләргә кирәк икән. Ни өчен ярамый ди? Чөнки араларында авыру кеше булырга мөмкин, үпкәләргә мөмкин. Общий привет дип әйтергә кирәк. Белә, шул менә шушы исәнләшкәндә дә чамалап сөйләшергә кирәк сүзеңне. Алар теге гел сүзгә бәянүче бит ул теге төрмәдәгеләр, ниләр анда төрмәдә утырганнар, кай вакытта мәчеттә төрмәдән әле генә утырып чыккан җегетләр килә дә, аларны карап торасың, алар гел менә сүзгә бәйләнергә торалар алар. Бер сүз ялгыш китсә ышкынып нәрсә ди? Ты что хотел сказать? Ты что имел в виду? Һәм башкасы ди, әллә нәрсә уйлап бетереп, бәйләнеп шуны артыннан калмыйча теге әгәр төрмә булса кадыйдыр инде. Менә шулай иттереп йөриләр. Шуңа күрә әзрәк кенә монда безнең динебездә дә охшашлык бар. Чөнки һәр сүзне тыңлап торучы безнең бар контролерлар. Фәрештәләр бар, Аллаһ Тәгалә бар, шулай бит. Язып барыла бөтенесе дә һәм сүзгә әлбәттә инде бәя бирелә. Шуңа күрә Ибн Масгуд мәсәлән радиллаһу анһу еш кына әйтә торган була. И тел ди, үзенең теленә әйтә шулай бит. Изгелек сөйлә ди, һәм син файда алырсың ди. Начарлык сөйләмә ди, һәм син кытылырсың ди. Һәм сөйләгән әйберләрең өчен үкенәсе булмас ди. Үзенең теленә мөрәҗәгать итеп шулай бит насихат кыла. Менә без дә шулай үзебезнең телебезгә әзрәк кенә насихат кылырга кирәк. Мөрәҗәгать итәргә кирәк шулай бит. Тезрәк кай вакытта тотып торырга телне. Безнең бит бүгенге көндә кирәкмәгәндә сөйләп, кирәк вакытта без бит әйтә алмыйбыз. Киресенчә бүген дөнья гомумән киресенчә бүгенге көндә. Бүген исемнәр үзгәреп бетте. Әгәр кеше урласа, шабашка диләр. Шулай бит инде. Чумара диләр, акча алып кайта бит кеше. Әгәр кеше зина кылса, мәхәббәт диләр. Ягъни дөнья буталып беткән. Исемнәрнең бүген әйберләрнең исемнәре төрле. Бүген байлар жыртык кием кия. Шулай бит, элек хәерчеләр кия иде. Бүген байлар ипи ашамый, ит ашамый. Элек хәерчеләр ипи белән ит ашамыйлар, яхшылары юк иде. Дөнья бөтенләй буталып беткән бүген. Һәм шуңа күрә әзрәк кенә безгә дә шушы кирәкле урында телләребезне куллана белергә кирәк. Һәм нинди урыннар алар турында без инде әйтеп китәрбез. Иң беренче чиратта телеңне тыя белергә кирәк түбәндәге очракларда. Тел зыян китерә түбәндәге очракларда. Аның иң беренчесе, мөхтәрәм кардәшләр, сиңа кагылмаган әйбер турында сөйләшү. Сиңа кагылмаган әйбер турында сөйләшү. Күршеме ул, эштәге кешеме ул, дустыңмы ул, ниме ул, шулай бит. Аның сиңа катнашы юк. Нәрсәгә сиңа аның турында сөйләшеп утырырга? Гадәттә ирләрдә дә була бу гадәт, күбрәк хатын-кызларда була. Әле әйтәм бит бер көнне өйдә утырганда, өйдә утырам. Бер кемгә тимим инде шулай бит, шыпырт кына утырам. Хатын миңа нәрсә ди? Менә ди, фәлән хатын ди, инде көн исемен әйтә инде ул. Баласына ди, кием алган ди. Ул кием зур булып чыккан ди. Прикинь ди миңа әйтә. Мен инде карап утырам да, миңа бу информация нәрсәгә инде, шулай. Ул минем балама зур булса да миңа кирәкми ул информация. Барсын да алыштырып кайтсын шулай. Әмма кемнеңдер баласына кием зур булган шайт. Но хатын-кыз бит инде шулай. Аптырап утырасың менә. Нәрсәгә менә монда мин тел әйләндереп иренер идем моны әйтергә, гомумән. Нәрсәгә бу миңа шулай бит, әле кешегә әйтергә. Но хатын-кыз булгач нәрсә дип әйтергә кирәк инде? Шулай менә дияргә кирәк инде шулай. Бәйләнмәгез сез тегез, ташланмагыз.
Шулай міне, нишлеткеннәр дия кирәк. Алыштырганнар ма, үзләренә калдырганнар ма, икенче елга китерәләр ме инде хәзер дип. Менә шулай торып. Хәзрәк күңелен күреп аласың шулай бит инде. Ләкин тулай булганда сиңа кагылмаган әйбергә турында сөйләшүнең мәгънәсе юк. Шундук үзеңә куй киртә. Мәсәлән, бер сүз авызына әчәсе вакытта бу әйбер миңа кирәкме? Миңа файдасы бармы? Минем тормышка кагылышы бармы? Юк икән, юк. Димәк, нәрсә кирәк ул сиңа? Кемдер нәрсәдер алган, кемдер каядыр барган, кемдер каядыр җыена. Әлеге дә баягы шул хатын белән дә теге булды бит әле Дубайга арзан билетлар. Шаулап алдылар бит. Аннан соң аларны аферистлар дип әйттеләр инде, алдаганнар дип әйттеләр анда һәм башкасы. Хатын шуны карап утыра да, кара ничә мең генә ди, билет бар икән Дубайга ди. Әйтәм, ярар булсын. Кара фәләннәр киткәннәр, кара фәләннәр киткәннәр ди. Хатын кызга кызык бит инде. Барсыннармы әйтәм сиңа нәрсәгә инде ул? Барсыннар, җирсеннәр, кайтырлармы әйтәм киткән кеше. Калганы калырмы әйтәм сиңа нәрсәгә инде ул? Шуннан бер заман ул да әйтә инде теге Может, бездә барып кайтырбыз инде теге. Арзан дигән шикелле шулай бит, шуңа басым ясый бит инде. Әйтәм, барсыннармы әйтәм, җирсеннәр кешеләр. Шулай дип. Аннан соң бер заман аферистлар икән дигәчтен куана инде бармаганга. Акча бирмәгәнгә. Менә шулай итеп сиңа кагылмаган әйбер карап утырмасаң, шулай бит син кирмисең, проблемага да керәсе юк. Алданмыйсың да. Тик карап утырмасаң, нәрсәгә кирәк ул? Кемдер каядыр барган, иткән, нәрсәдер эшләгән. Ул Instagram шуның белән генә яши бит инде. Кеше гайбәте белән яши, Instagram. Запрещенный в Российской Федерации. Шулай дип стәрә кирәк бит әле. Шуның белән генә яши, кеше гайбәтенә нигезләнгән приложение ул. Бөтен кеше шунда утыра, бер-берсен карап утыра. Сиңа нәрсәгә ул? Синең тормыш түгел шулай бит. Сиңа нәрсәгә тыгыласың? Әле комментарийлар язалар инде. Бер-берсе белән тагын сөйләшәләр шуны. Бу, димәк, иң беренче бәлә ул үзеңә кагылмаган әйбергә шулай бит. Кирмәү, гомумән тыгылмау. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Мин хусни исламил мар'i таркуху ма ла ягъни." Кешенең диненең иң яхшы чагылышы да нәрсә ди? Аңа кагылмаган әйбергә тыгылмау. Кирәкми ул аңа, тыгылма син, үтеп кит шулай бит. Күп күрмә, күп ишетмә, күп сөйләшмә. Кеше кыймасы артыннан карап йөрмә. Сиңа кирәкми ул. Күп күрмисең, күп ишетмисең икән, димәк күп сөйлисе дә юк. Гайбәт тә булмый, берәрсә булмый. Тыгыласы юк. Шуңа күрә дә менә бу очракта бик яхшы бер киңәш бирелә. Димәк, сиңа кагылмаган әйбер турында сөйләшмәскә. Икенчесе, мөхтәрәм кардәшләр, артык сүз. Ягъни, бер караганда сиңа кагылмаган әйбер түгел, әмма күп сүз сөйлисең. Күп сүз нәрсә? Хатага китерә. Сүз артыннан сүз иярә. Сөйләшәсең. Әйтәсең. Бер туктамый шулай бит. Һәм шуның белән хата китә. Әлеге дә баягы шул күп сүз артына ияреп, аслы гайбәте дә китергән мөмкин, башкасы да китергән мөмкин. Бер вакытта да сөйләшүдән уялырга кирәкми. Уңайсызланырга кирәкми. Мин сөйләшәм дип, яки теге күп сөйләшәм теге бар бит әле. Чапаев белән Питке. Анекдот шулай бит. Чапаев белән Питке торалар. Мәсәлән, карап табигатькә карап торалар, урындыкта утыралар. Тагын берәү килә тегенең җаннарына, килеп утыра. Тегеләр сөйләшми бит инде. Бу килә дә утыра да. Да. Сүз юк. Сүз башламый берсе дә. Утыра тагын. Да. Шуннан соң тагын сүз башлаган кеше юк. Тагын утыра да. Тагын да. Шуннан соң сүз башламагач китеп бара бу. Чапаев Питке кабырлады. Бу кеше бутан килмәсен, күп сөйләшә ди. Шуңа күрә сөйләшмәүдән уялырга кирәкми. Шулай бит. Ул нәрсә? Сөйләшмәй кеше күп сөйләшмәй икән, аннан уялырга кирәкми. Күп сөйләшкән кешедән читләшергә кирәк. Ни өчен? Чөнки синең белән күп сөйләшсә, башкалар белән дә күп сөйләшә. Сиңа башкаларны сөйләсә, сине дә башкаларга сөйли. Менә ул кеше хәтәр. Шуңа күрә андый кешедән син читләшсәң хәерле. Син бер караганны бар, тыңлап утырасың. Кара хәбәр сөйли бит бу дип, билме? Кызык дип. Тегендә барып сине сөйли. Шуңа күрә дә артык сүз кулланырга кирәкми. Килдең,
Кереген әйттең, фикереңне җиткездең, шулай бит. Сүзне тамамлап, ярар булды дип китеп барасың. Аның зыяны юк. Мөселманнар шуңа күрә менә моны үзләренә бер корал итеп алсалар, әлбәттә хәерлерәк булыр иде. Чөнки кыска итеп сөйләү яки анда аңлату, шулай бит кыска итеп, бу бит инде үзе бер бәрәкәт. Үзе бер хикмәт, үзе бер гыйлем билгесе. Дөрес сүзне сайлап әйтә белдең икән, фикереңне җиткездең, мәсьәләңне хәл иттең икән. Һәм гомумән кеше гыйлем дәрәҗәсе үскән сайын, һәм эшлеклелеге аның арткан сайын, ул күп сөйләшми. Ул эш кешесенә әйләнә. Эшли торган кешегә. Күп сөйләшкән кешеләр гадәттә алар эшләмиләр. Эшләре югалар. Эшчеләр дә шулай мәсәлән килеп сөйләшә башласалар, менә мин моны эшләдем, монда булдым, тегендә булдым, мин моны беләм, тегене беләм дисә, мин шунда ук әйтәм, бу кеше эшли торган түгел икән бу. Үземә шундый нәтиҗә чыгарып куям мин. Килгән сайын сиңа ниндидер әйберләр сөйли башласа, эшли торган кеше түгел икән бу, шундый нәтиҗә. Шуңа күрә, әлбәттә, күп сүз сөйләмәү, бу шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, инде Аллаһ Тәгаләнең бер билгесе һәм гөнаһка кермәү өчен дә бик яхшы бер файда. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ла хайра фи кафирин мин наҗвахум илля ман амара би садақа ау магруфин ау ислахан байнан нас. Нәрсә ди? Сезнең ди күп сөйләшеп утыруыгыздан файда юк ди. Кайвак элек бит телевизор юк, не юк. Кешеләр ничек күңел ачканнар, сөйләшеп утырганнар. Безнең әле кичкенә чакта да кич утыру бар иде, шулай бит. Керәләр иде күршеләр. Сөйләшеп утырырга керәләр иде. Телевизорда нәрсә 2 канал иде ул вакытта. Билгеле бер вакытта гына бер кызыгай бер калганында нәрсә бара? Сессия бара. Шулай бит инде безкен әти ул сессияларны карап утырады. Мин аптырыйм, нәрсә карап утыра икән теге җыен карт пеләш чыга депутатлар сөйлиләр. Аны бер сәгать буе бара бит, ничә сәгать буе бара. Сөйлиләр анда бер пятилетка турында, тегесе турында, монсы турында бит. Нәрсә уның кызыгы бар икән дип. Һәм бер вакытта бер кызык кино булып алайын шулай бетте. Ул хәзер генә ул. Ничә канал көне буе карап утырсаң да була. Әмма ул вакытта андый нәрсә юк иде. Шуңа күрә кеше кичкерәдер бер-берсенә сөйләшеп утырырга. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында шулай булган. Сөйләшеп утырганнар кешеләр, бер-берсенә кунакка килеп. Һәм нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә сезнең ди алай сөйләшеп утыруларыгыздан файда юк ди, хәйр, бәрәкәт юк ди. Бәрәкәт нәрсәдә ди? Әгәр сез яхшылыкка, изгелеккә чакырсагыз, мәсәлән, садака бирергә, яки әмер итсәгез кешеләргә изгелек кылырга, яки кешеләр арасын тигезләргә, дуслаштырырга җыелсагыз ди. Ягъни җыелып, изге сүз сөйләп утырасыз. Яхшылыкка әндәп утырасыз бер-берегезне. Яки кемдер мәсәлән 2 кешене дуслаштырырга дип җыелдыгыз. Киләсез дә, әйдә менә бу кешеләрне дуслаштырыйк әле, бер җаен табыйк әле дип шулай гәп кырып утырасыз. Булай гына сүз сөйләп утырудан анда да хәйр, бәрәкәт юк ди. Ул вакытны әрәм итәргә нәрсәгә әйбәтрәк? Коръән укырга, намаз укырга, китап укырга, дәрис алырга, шулай бит. Әгәр кояш байыган икән инде, ятып йокларга. Һәй вакытта бит төннәр буе юк бар вакыт әрәм итеп икенче көнне йокы туймый. Йокы туймады икән, эшең бармый. Башың эшләми. Әле синең шул кәефең булмый. Кәефең булмау сәбәпле нәрсә? Проблемалар килеп чыгарга мөмкин. Аварияларга кадәр булырга мөмкин. Шуңа күрә хәйр юк ди сөйләшеп утырудан алайттырып. Нәрсә эшегезне эшләгез ди. Үзегезгә кирәк әйберне файда алыгыз ди. Хәтта шулай Абдуллаһ ибн Мубарак мәчеткә килә дә кешеләр янына утырмый, сөйләшеп утыра кешеләр. Бара да китап укырга утыра. Шуннан моннан сорыйлар: "Син нишләп әзрәк безнең белән аралашмыйсың, сөйләшмисең?" ди. Нишләп ул әйтә: "Мин ди сезнең белән аралашуга караганда сәхабәләр белән аралашуны хубрак күрәм" ди. Чөнки китап алып утыра икән, ул аралаша кемнәр белән? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям белән, сәхабәләр белән гыйлем ала. Сезнең нәрсә ди? Мин дөньядан качып мәчеткә килдем ди. Монда дөнья ди сезнең ди. Сөйләшеп утырасыз ди. Шуңа күрә
Ни файда миңа сезнең белән утырудан? Шуңа күрә аларның дәрәҗәсе дә зур ул галимнәрнең. Ә кем сөйләшеп утырган, аларның исемнәре дә бүген билгеле түгел. Аларның гомерләре үткән шуның белән шул. Кәеф сафа кырганнар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә монда күп файда юк ди. Шулай ук инде Гата радиллаһу анһу әйтә, әгәр дә ди, белсәгез ди, сезгә кадәр яшәгән кешеләр ди, алар артык сөйләшүне җиннәре сыймый иде ди. Яратмыйлар рыяларды артык сөйләшүне ди. Алар сөйләшкән вакытта хуп күрәләр иде, сөйләшкәндә Аллаһ сүзен сөйләшергә ди, яки сөннәт турында ди, яки яхшылыкка чакырырга, яки начарлыктан тыюны ди. Һәм шулар турында сөйләшәләр иде, я булмаса инде үзләренә кагылган бер проблема булса ди. Ә калган мәсьәләләрдә сөйләшеп утыруны алар хупламыйлар иде, яратмыйлар иде ди. Шуңа күрә менә бу очракта да шулай бит безнең сахабаларыбыз радиллаһу анһум, аларның мисаллары шундый булган. Дөресен әйткәндә, әгәр дә сахабалар радиллаһу анһум берәрсе шунда килсә, biz аның белән сөйләшә дә алмассык мөгаен. Чөнки табигиннәр әйтәләр, әгәр сез сахабаларны күрсәгез ди, сез аларны җүләр дип уйлар идегез ди. Аларның фикерләүләре, тормыш алып барулары әле табигиннәрнекен ашамаган. Ә хәзер инде бөтенләй икенче төрле булыр иде. Алар безнең тормыш рәвешебезне карап, булар чыннан да мөселман микән? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям өммәте микән дип алар үзләре дә гаҗәпләнерләр иде шулай. Шуңа күрә без менә шушы дәресләр аркылы шарга тырышабыз аларга, аларның мисалы белән. Һәм әлбәттә инде онытмаска кирәк, безнең шушы сүзләребезне язып баручы фәрештәләр барлыгын. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим: إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Аллаһ Тәгалә әйтә шулай бит, уң якта һәм сул якта бар ике фәрештә язып баручы ди, күзәтеп торучы ди. Кеше берәр сүз әйтә икән ди, алар аны шундук үзләренә язып куялар. Һәм әлбәттә безгә уят булырга тиеш. Без бит уялабыз кеше алдында нәрсәдер әйтергә яки эшләргә. Ә без үзебез генә кылган очракта да шуңа күрә ялгыз түгелбез. Фәрештәләр күреп карап тора, һәм Аллаһ Тәгалә күреп карап тора. Шуңа күрә инде моны онытмаска кирәк. Өченче бәлә, тел белән кыла торган шулай бит гынах, ул ялган сөйләү. Монсы инде безгә мәгълүм. Ялган нәрсә ул? Ялган ул булмаган әйберне шулай бит булды дип сөйләү. Яки булганны булмады дип сөйләү. Хакыйкатьне сөйләмәү. Хакыйкатьне башкача әйтеп әйтү шулай. Һәм ялган ул иң начар гынахлардан булып санала. Чөнки хакыйкатьне үзгәртү бу мөхтәрәм кардәшләр гафу ителми торган гынах. Хакыйкатьне үзгәртү. Хакыйкать Аллаһ Тәгалә тарафыннан куелган әйбер. Һәм әз генә кеше ялганласа да, бу тәмле әйбергә төшкән пычрак әйбер кебек. Бөтенесен боза ул аны. Шуңа күрә мөселман кешесенә ялганларга ярамый, хәтта дошманнарына да. Мөселман кеше дошманнары белән куллана ала тәүрия. Ялганларга ярамый, тәүрия кулланырга була. Ягъни башка мәгънә белән әйтергә. Мәсәлән, машина тора. Синең дошманнарың килә дә әйтә, бу машина синеке мәди, алып китәбез хәзер ди. Син әйтәсең, юк, минеке түгел. Ал машина синеке. Ә син әйтәсең, юк, минеке түгел дисең. Шул дошманнар әйтә, алайса ярар, синең машина булмагач китеп баралар, калдыралар машинаны. Син минеке түгел дип, нәрсәне исәбеңдә тоттың? Аллаһ Тәгаләнеке. Әмма син менә монда да, акылыңда да кулланырга тиеш хакыйкатьне, анда да ялганларга тиеш түгел син.
Җиңел генә. Ибраһим галәйһиссәлам хатыны турында әйткәндә дә шулай, бу синең хатыныңмы дигәч, юк ди, мөселман кардәшем ди. Дин кардәшем ди. Шуннан соң хатынына тимиләр. Әдреслектә ул бит аның хатыны була. Ләкин шулай ук дин кардәше дә, чөнки ул аның белән бер диндә. Ялганламый. Хәтта Ибраһим галәйһиссәлам теге пытларны ваткаштын да, нәрсә ди? Шушы зурысы ватты аның ди. Балтайлап куя муйнына шулай бит. Галимнәр әйтә, шушы зурысы ватты дигәндә ул баш бармагын күтәреп әйтте ди. Ягъни ул үз бармагы турында әйтә, кешеләр теге пыт турында уйлыйлар. Анда да ялганларга тырышмый. Ялган булмасын дип. Менә шушы тәүрия дип атала, дошманнарың белән моны кулланырга ярый. Әмма мөселманнар белән булай кулланырга ярамый. Мөселманнар белән гел дөресен әйтергә кирәк. Бер кардәшкә шулай дип әйткәчтен, машина алыштырганда инде, әйтәм, бу сезнең машинамы дим, юк, Аллаһ Тәгаләнеке ди. Тоже шулай. Мен әйтәм, бәрелсәк кем ала соң страховкасын? Аллаһ Тәгаләме, синме әйтәм? Монда бу очракта инде бөтенләй бер Аллаһ Тәгаләнеке шулай бит. Монда инде алай уйнарга кирәкми. Синеке икән, синеке диясең шулай. Аллаһ Тәгалә насыйп итте, бирде дигән шулай бит инде. Шулай дип әйт. Шуңа күрә дә ялганлар ул мөселман кешесенә һич туры килә торган әйбер түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямнан сорыйлар бит. Мөселман кешесе куркак булырга мөмкин. Саран булырга мөмкин, әмма ялганчы була алмый дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте. Хакыйкатьне ул башкача күрсәтә алмый мөселман кешесе. Шуңа күрә әлбәттә бу тел белән кыла торган иң зур гөнаһларның берсе. Һәм инде тәмухка кергән кешеләрдән сорагаштын да, шушы тәмухка ник эләктегеш дигәч, алар нәрсә ди? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва кунна нахуду магал хаидин. Без ди ялган сөйләп утырдык бер-беребез белән ди. Шуның өчен тәмухка кирдек. Ялган сөйләгән өчен. Тәмухка керәләр. Шул сәбәпле бу ялганны кем ялганга саны инде, шулай бит. Хатынга да ялганлыйсың, эштә дә ялганлыйсың. Монда да, тегендә дә, бөтен җирдә ялган белән сөйлисең. Саңа калсаң монда дисең, фәлән фәсмәттән дисең, берсендә ашка шулай саңа калдым да, хәзрәт, саңа калгач кеше бит яратмый бит инде. Вакытында килеп, аларны 15 минут көтеп утырга була. Ул саңа калу түгел. Кемдер килеп җитмәгән, анда кайсыдыр бер туганы, берсенә 1 сәгать көтеп утырдык. Шулай бер кешене мәҗлескә килдем, утырдым. Менә безнең фәлән туган килмәде, әйтәм, көтәбез әйтә, көтәбез, әйтәм. 1 сәгать үтте, Коръәннәр укыдым, диндә әйтәм, ярар, миңа китәргә кирәк, гафу итегез. Барасы бармы әйтәм. Ашамыйсызмы дим, әйтәм, 1 сәгать утырдык бит инде көтеп. Менә шул ашау вакытын әйтәм, көтеп утырдык. Коръәннәр укыдык, дугалар кылдык, әйтәм, су эшләрен эшләдек, но ашарга вакыт калмады, гафу итегез дим инде. Шуңа китеп бардык. Анда зыян юк шулай бит инде. Син сыңа калсаң, 5 минутка, 20 минутка шулай бит инде тавыш чыгаралар. Шуннан сыңа калгаштын, нәрсә хәзрәт пробкада утырдыңмы ди. Хәзер әйтәм, пробка дисәң, ачуламыйлар. Шулай бит. Ансын юк әйтәм, үзем сыңарак чыктым. Гафу итегез. Хәзер әйтәсе килә инде, пробкада дип шулай бит инде. Пробкада дисәң, ачуламыйлар. Пробка бит инде, бөтен шәһәр буенча хәзер шаналар сиңа, шулай кая пробка булса да. Юк әйтәм, алай түгел, пробка түгел, үзем дөресен әйтүендә хәйлесе юк. Нәрсә була сиңа шулай? Бер нәрсә булмый. Нәрсә булсын сиңа? Бер эшлә алмыйлар алар сине. Куркырга кирәкми аннан. Дөнья бетми аңа карап, син дөресен әйткәнгә карап, уялма, курыкма. Әтиәнеңгә дә бит бала чактан килә ул. Әтиәнеңне теге рәнҗетүдән куркып, анда аларның җәзасыннан куркып ялганлый башлыйбыз башта. Начар ният белән түгел. Аннан соң гадәткә кирип китә. Курыкма. Кешене үпкәләтәм дип нитәм, дөресен әйт. Ялганлап син аны үпкәләтәсең. Ялган сөйләп. Шуңа күрә дөресен әйт, курыкма, монда курка торган әйбер түгел. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, инде Аллаһ Тәгалә бер икенче аятында да әйтә, Аллаһ Тәгалә сезгә ди китап бирде ди. Китап иңдерде ди. Әгәр дә шушы китаптан ди, сез иштәсез икән, кеферлек турында ди, һәм киләсез икән шушы аятлардан ди, яки шундый кешеләр белән утырасыз икән ди, сез ди шул кешеләр белән утырсагыз да, үзегез дә шул кеферлеккә әйләнәсез ди. Шушы Аллаһ Тәгаләнең ялганына, китабының
ялган икәненнән сөйләп утырган кешеләр белән бергә утырсагыз, ди, ялганчылар белән сез үзегез дә шулар ялганчы кебек буласыз, ди. Кәфирлеккә керәсез, ди. Ягъни ялганчы белән утырмада хәтта. Ялганлама гына түгел, утырмада. Сөйләшмә дә син аның белән. Алардан хәтта ерак торырга куша безгә Аллаһ Тәгалә шушы Коръәни Кәрим аятлары аркылы. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кеше ди шундый бер сүз әйтергә мөмкин, ди. Аллаһ Тәгалә риза була торган, ди. Ул үзе дә белми шушы сүз белән нинди дәрәҗәләргә ирешәчәген, ди. Һәм шушы сүз кыямәт көненә кадәр аңа бәрәкәт китереп торыр, ди. Сүз өчен генә. Ләкин ди кеше шундый бер сүз әйтеп куйларга мөмкин, ди. Аллаһ Тәгаләнең ачуын чыгара торган. Аның әлбәттә шушы сүз белән дәрәҗәләре төшеп бетер, ди. Аллаһ Тәгалә, ди, аны ялганчылардан, начар кешеләрдән язып куйлар, ди, һәм кыямәт көненә кадәр әйткән сүзе өчен аңа ачулы булыр, ди. Сүз өчен, эшләгән эш өчен түгел, сүз өчен. Шуңа күрә дә сөйләгән вакытта гел чамаларга кирәк. Бигрәк тә хакыйкать ялган турында сайлаганда. Бер сүзең өчен синең Аллаһ Тәгалә сине язаларга мөмкин. Безнең Әбу Ханифа мәзһәбе буенча кешенең һәрбер сүзе ант булып санала. Ант нәрсә ул? Аллаһ Тәгаләнең исеме белән ант итү. Ягъни аны шаһид итеп китерәсең үзеңнең сүзеңгә. Мәсәлән, мин ялганламыйм, минем шаһидым Аллаһ Тәгалә дисең. Шуңа күрә монда кулланыла валлаһи, биллаһи, таллаһи дигән сүзләр. Мәсәлән, валлаһи мин моны эшләмәдем дисең, димәк Аллаһ Тәгалә шаһид. Ләкин Әбу Ханифа мәзһәбендә әйтергә мөмкин валлаһи дип, әйтергә мөмкин Аллаһи дип, васызда, һәм әйтергә мөмкин Алласыз, Алла дигән сүзсез гомумән. Ягъни син әйтәсең икән, мин моны эшләдем дип, бу ант булып санала. Әбу Ханифа мәзһәбендә. Яки мин моны эшләмәдем дип әйтәсең икән, бу шулай ук ант булып санала. Ягъни кешенең һәрбер сүзе ант. Нәрсә ул ант? Үзегез беләсез. Аллаһ Тәгаләне шаһид итү димәк. Син Аллаһның исемен кулланып ялганладың икән, димәк Аллаһ Тәгалә нишле сиңа? Әлбәттә ачулана. Әгәр дә син Аллаһ Тәгаләнең исеме белән ант итеп үткән заманда, мәсәлән, ант иттең икән, мин моны бардым, эшләдем дип, шулай бит булды бу хәл дип, моңа бернинди кафарат юк. Бу антка. Бары тәүбә генә. Аллаһ Тәгаләгә. Тәүбә ул, димәк, кафарат кылынмый бу эшкә. Менә кеше, мәсәлән, уразага керә, һәм уразасын боза. Моның бар кафараты шулай бит. Бу нәрсә дигән сүз? Кафарат белән шушы бозган уразаның гынахын бетерә аласың син. Кеше бер дә кермәсә уразага, кафарат юк. Каза гына кыла. Нишләп? Менә мин каза кылдым ди, Рамазан аена тотмады мәсәлән сәбәпсез, анасын каза кылды. Һәм ул тынычланып йөри, мин аны каза кылдым дип. Юк. Каза белән син тотмаганны төшердең. Әмма уразаны белеп калдыруың гынахы синең истеңнән төшми. Аның өчен тәүбә итәргә кирәк. Намаз белән дә шулай. Намазны белеп калдырдың, үзең теләп калдырдың, укымыйча казага. Каза кылдың да тыныч күңел белән йөрисең. Юк. Тәүбә итәргә кирәк калдырган өчен. Чөнки намазны калдыру ул хәрам, зур гынах. Мин аны каза кылдым да истемнән төште ди. Алай юк, тәүбә итәргә кирәк. Тәүбәсез аның бу гынахы бетми. Намазы төшә, гынахы бетми. Мәсәлән, берсенең достыңның башына китереп соктың, бер таяк белән кан чыкты шулай бит. Нишлисең? Больницага барасың. Даруларына акча бирәсең. Бәйләп куясың бу җирләрен шулай бит, тирелеп бетә. Син аның алдында үзеңнең гынахыңны капладыңмы? Юк. Син китергән зыянны капладың. Әмма гынахны ничек бетереп була? Гафу үтенеп. Гафу үтенеп кенә. Кешене су белән пычраттың, син килдең дә, штаннарын сөртәсең, киемнәрен сөртәсең, китеп барасың аннан соң. Юк, син зыяныңны капладың. Әмма гынахыңны син капламадың, син гафу үтенергә тиеш. Син гафу үтенергә тиеш. Сиңа мәсәлән, бер кеше килеп кирде машинаңа. Ул әйтә, гафу ит мине ди, һәм китеп бара. Син әйтәсең, мин сине гафу итәм.
бәрелгәнең өчен. Әмма зыянны капла. Ачу тотмыйм мин сиңа бәрелгән өчен. Әмма зыянны капларга кирәк. Зыянны каплау, минем машинаны рәтләү, ул әле минем ачуымны бетерә дигән сүз түгел. Ачуны бетерә, гафу сорау. Менә нәкъ шулай ук вәгъдә белән шулай бит. Кеше ант итте, бу антны берничек төзәтеп булмый. Моңа тәүбә генә бара. Аллаһ Тәала гафу итсә, тәүбә итәсең. Димәк, һәрбер сүз ант. Ә менә киләчәк белән ант итсәң, мәсәлән, валлаһи мин моны эшлим дисең, һәм эшләмисең, моның кәффәрәте бар. Чөнки киләчәк сиңа бәйле түгел. Син аны эшли алмаска да мөмкин. Аллаһ Тәала аңлый моны һәм кәффәрәт белән шушы гынахны бетерергә сиңа мөмкинчелек бирә. Эчкән муразат тасыңмы? Ун фәкыйрне ашатасыңмы? Шулай бит, яки берәр кылны азат итәсеңме? Шуның белән гынах аннан соң бетә. Тәүбә итәсе юк. Әмма үткәндә, үткән белән сөйләсәң, яки хәзерге белән сөйләсәң, мин монда барам, мин моны эшлим, мин моны булды дип, әгәр булмаса, бу истәнгән син гынах аласың, хәрам аласың. Моны бит күп кеше уйламый да. Теге дөньяга тәүбә ителмәгән гынах белән бара. Моны хаҗ белән дә бетереп булмый. Моны ураза белән дә бетереп булмый. Хәрам булай гына юылмый. Юыла бары тик кичкенә гынахлар гына. Кеше мәсәлән гомер буе гынах кылып урлаган, иткән, кешедән җиткән һәм хаҗга барып кайта да, мин всё анадан туган кебек чиста. Юк. Гафу сорамыйча, китергән зыяныңны капламыйча, син истеңнән төшмәй ул, юылып төшмәй ул иттереп кенә. Вак кичкенә гынахлар юылып төшә. Тәһарәт алган сайын, намаз укыган сайын, ураза тотсаң, хаҗга барсаң, әмма хәрам бетми, хәрамгә тәүбә кирәк. Менә бу да шулай мөхтәрәм кардәшләр, ялганладың икән, ялган ант булып санала, аның өчен тәүбә. Күпме тәүбә итеп, ялганлаган сайын тәүбә итеп торасыңмы? Шуңа күрә гел менә шушыңа үзеңгә син бәя биреп торырга тиеш, исәпкә торырга тиеш. 4нче бәла бәхәсләшү, тарткалашу. Тел кирәк бит моңа да шулай. Бар шундый кешеләр тарткалашырга яраталар. Юл куя белмиләр. Бәйләнәләр, сүзгә бәйләнәләр. Бер фикерне әйтәсең, әйтә башлыйсың, мәсәлән, сине сүтеп бетермичә шулай бит инде, сине түбәнгә чиреп бетермичә туктамыйлар. Тарткалашырга яраталар, бәхәсләшергә. Кай вакытта туясың үзең дә шулай бит. Кул селтисең анасы, ярар инде дисең. Бу тарткалашырга ярату, бәхәсләшергә ярату шулай ук начар сыйфат. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кешеләр ди туры юлдан яздылар ди, ягъни адаштылар ди, нәрсә аркасында? Бәхәс аркасында. Бәхәсләшергә ярату аркасында. Элекеге халыклар шундый булды. Элекеге китап әһелләре, насаралар, яһүдләр, алар пәйгамбәрләре белән бәхәсләшеп, үзара бәхәсләшеп, диннәре бозылды. Мөселманнар бәхәстән ерак торырга тырыштылар, сахабалар. Бигрәк тә радиллаһу анһум. Ләкин гынахлы күңелләре бызык кешеләр кергәчтен алар арасына да шулай бит бәхәскә китте. Нәрсә белән битте бу бәхәсләр, тарткалашулар? Гали радиллаһу анһуны үтерүгә китерде шулай. Аннан соң үлүгә килде. Хәсән Хусейнне радиллаһу анһума үлүгә китерде. Бу бәхәсләр, бу тарткалашулар. Шуңа күрә күңелләре бызык кешеләр, алар башка кешене күрмиләр, җәлләмиләр. Бәхәс, тарткалашу белән алар бызалар мөнәсәбәтне дә, кешеләрнең кәефләрен дә һәм адашуга китерергә мөмкиннәр. Шуңа күрә бу очракта әлбәттә мондый әйберләрдән тыелып торырга кирәк. Җиңел кеше булырга кирәк. Җиңел кеше булырга, ягъни артык бәхәсләшмәскә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ Тәгалә каршында иң начар кеше ди, ул аләддул хисам, тарткалаша торган. Ягъни киреләнеп менә үз сүзендә тора торган кеше. Юл куймый торган кеше. Шундый кеше начар ди Аллаһ Тәгалә каршында. Һәм әлбәттә мондый кеше булудан үзеңә сак булырга кирәк.
Кай вакытта күреп торасың, кирәкмәгән бәхәсләр китә. Әле менә бүгенге көндә дә мәсәлән, әлбәттә бәхәскә китмәде. Мәсәлән, шундый сүз чыгарга мөмкин. Нинди машина яхшы? Электромобильме? Әллә двигатель внутреннего сгорания? И утырасың бәхәсләшеп шулай бит. Берсе әйтә, монсы әйбәт ди, берсе әйтә, монсы әйбәт ди, тегеләй була. Бу бәхәсләшерлек темамы бу? Юк. Син хәл итәсеңме бу мәсьәләне? Юк. Кемгә нәрсә ошый, шуны алсын? Шулай бит. Бар бит аларның икесе дә. Телисең икән, алда җир, нәрсәгә суган кешегә дәлилләргә. Менә куанып җир шуның белән рәхәтләнеп, 300 километр барасың да, утырасың азын трассада. Берәрсе тактырып кайтмасмы икән дип шулай бит. Үзеңә карыйсың инде. Кайсы яхшы, үзеңә карыйсың. Шуңа күрә дә монда шундый кирәкмәгән әйберләр турында бәхәсләшеп бер-береңнең кай вакытта кайфын кырып бетерәсең. Сәясәт турында бәхәсләшеп, тегенең турында, моның турында, погода турында, әлләселәр турында шулай бит. Гомумән бу мәсьәләләр турында бәхәс кирәкми. Калдыр син аны. Гомумән сөйләшмә син аның турында. Ярар дигән, синчә булсын дигәнсең. Чөнки моның мәгънәсе юк мондай әйберләрдә. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде сак булырга кирәк. Мәсәлән, Ибн Абу Лейла рахимахуллаһ әйтә: Мин дә үземнең кардәшем белән, дустым белән бер вакытта бәхәсләшмим ди. Чөнки бәхәсләшсәм ди, аның сүзләренә каршы җавап бирергә туры килә ди. Һәм мин аның ачуын китерәчәкмен ди. Ягъни дустны рәнҗетмәс өчен мин аның белән бәхәсләшмим ди. Ризалашам мин аның белән ди. Менә безнең мәчеттә бар шундый бер җегет. Яны әүлия дип йөрим инде. Ул бер вакытта бәхәсләшми. Бер вакытта да. Сиңа нәрсә әйтсәң дә, әйе ди ул. Нәрсә әйтсәң дә. Аның белән бәхәсләшеп тә булмый. Әле бәдәгә гаҗәпләнеп шулаймы дип тә куя ул шулай. Бер вакытта бер кемгә каршы сүз әйткәне юк аны. Каршы сүз әйтергә теләсә, ул шундый йомшак кына әйтеп әйтә ул аны. Моны эшләсәм ничегрәк булыр икән, нәрсә әйтерсез икән, бәлки дөрес тә түгелдер инде, бәлки хаталыдыр инде. Менә шулай әйттереп. Моны нәрсә дип әйтәсең инде шулай? Бәхәсләшеп тә булмый аның белән, менә шулай әйттереп. Чын әүлия инде, валлаһи менә. Бар кешеләр инде аның көтеп утырасың инде аны. Көтеп утырасың. Менә хәзер ул теге үзелә утыра ул теге бер сүз әйткәнне. Синнән бер сүз чыкса, дәктереп ала инде аны хәзер. Берәр сәне яхшы дисәң, яман ди ул шулай бит. Син аны яман дисәң, яхшы ди ул аны. Һәм башкасы. Әлбәттә, андый кешедән ерак торасың килә, яшәсең килми. Шуңа күрә дә мондай чиракта әлбәттә ул бәхәсләрнең файдасы юк. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә бит шуңа күрә. Бәхәсләшкән вакытта кеше хаклы булып бәхәсен туктаса ди, аңа җәннәтнең кырыенда йорт бирелер ди. Әгәр дә кеше үзенең хаксыз икәнен аңлап юл куйса ди, җәннәтнең уртасында йорт бирелер ди. Бер караганда бит инде мен яшь чакта аңламыйдыр бу хадисне. Мәйтәм, хаклы кеше нәрсәгә юл куярга тиеш, ул бит инде хаклы бит инде ул. Ә нишләп хаксыз кеше юл куйганга күрә савап була? Ул дурак бит инде, хаксыз бит инде ул, шулай булай да. Ул үзенең хаксыз икәнен танырга тиеш инде ул, априори дип әйтик инде. Шуны таныган өчен үзенең хаксыз икәнен аңа нәрсәгә йорт бирергә инде? Киресенчә әле аңа берсек бирергә кирәкми. Монда хикмәт бар нәрсәдә? Үзеңнең хаксыз икәнеңне тану, ул үз истеңдә эшләү. Үзеңнең хаксыз икәнеңне әйтеп син, танып, теге кешене җиңүче итеп күрсәтеп, кеше алдында үзеңне кимсетәсең, әмма Аллаһ Тәгалә каршында күтәрәсең. Шуңа күрә монда зуррак көрәш бара. Һәм Аллаһ Тәгалә шуңа күрә аңа әҗрен күбрәк бирә. Ә үзенең хаклы икәнен белгән кеше, аның андый көрәше юк, аның үзе белән көрәшәсе юк. Ләкин юл куя хаклы була торып та, шуңа күрә аңа да җәннәттә йорт була. Чөнки хаклы була торып та бит юл куярга алайда кыен. Шуңа күрә аңа да җәннәттә йорт була. Шуңа күрә безнең галимнәребез алар артык бәхәсләшмәгәннәр. Алларында дурак кеше булса, Имам Шафиғи мәсәлән нәрсә дигән?
Акыллы кешеләр белән бәхәсләшсәм, мин гел җиңә идем ди. Дураклар белән бәхәсләшсәм, мин гел җиңелә идем ди. Чөнки алар белән бәхәсләшеп булмый, мәгънәсез. Син бер нәрсә сөйли башлыйсың, логика белән китереп чыгарасың, ахырга ул кире башына кайта. Кай вакытта мин җүләрләнеп үзем андый кешеләр белән сөйләшкәнем бар. 1 сәгать буе сөйләшеп утырганнан соң алар ахырдан кире башка әйләнделәр. Мәйтәм, без бит шуннан башлаган идек. Сез аңламыйсыз мине соң безнең мәйтәм сүз җибен. Мин нәрсәгә утырдым соң сезнең белән 1 сәгать буе? Кире шуңа әйләнеп кайттыгыз бит мәйтәм. Шулай дигәчтән инде аңламыйлар. Мәйтәм, шулай булды. Вакыт әрәм итмәскә. Шуңа күрә менә бу бәхәсләр шулай ук кирәк әйберләр түгел. Алар нәфрәт кенә уяталар, үзара мөселманнар арасында гомумән кирәк әйбер түгел мондый нәрсәләр. Ләкин кай вакытта кирәк бәхәсләр бар. Кирәк бәхәсләр. Мәсәлән, хакыйкатьне яклар өчен. Менә без әйттек бит әле, кирәк вакытта без дәшмибез, кирәкмәгәндә күп сөйләшәбез дип. Менә кай вакытта хакыйкатьне яклап яккан кеше юк. Мәсәлән, рәнҗитәләр кемнедер, хаксызга. Бөтен кеше утыра дәшмичә. Хаклыкны бөтенесе белә, ләкин дәшмиләр. Нишләп? Куркалар. Аллаһ Тәгаләнең динен, мөселманнарны рәнҗиткән вакытта дәшми калырга ярамый. Әгәр син гыйлемең бар икән, әлбәттә ул теге дошманлашырга түгел, ә матур гына җавап бир. Дәшми калырга ярамый. Ә син шыбырт кына утырасың. Динне рәнҗиткәндә дә, начар сүзләр сөйләгәндә, Аллаһ Тәгаләнең китабыннан килгәндә һәм башка әйбердә дә. Ә кирәкмәгәндә электромобиль әйбәтме, тегесе әйбәтме дигәндә, анда үлә-үлә сугыша бәхәсләшеп утырасың. Хаклыкны яклаганда җавап бирү ваҗиб ди галимнәр әйтә. Монда бәхәсләшү ваҗиб. Дәшмичә калырга ярамый. Хикмәт белән әлбәттә. Шуңа күрә бит безнең инде пәйгамбәрләребез дә алар бәхәсләшкәннәр. Заманының иң яман кешеләре белән бәхәсләшкәннәр. Муса галәйһиссәлам Фиргавун белән бәхәсләшә. Фиргавун бит куркам ди. Миңа ярдәмче бир ди. Муса галәйһиссәлам әйтә, мин куркам ди. Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Сиңа ярдәмче булыр синең туганың ди, Харун ди. Өченчесе сезгә ди Аллаһ ярдәмче булыр ди. Чөнки тиран янына барып әйтергә кирәк шулай бит. Аның хаклы түгел икәнен. Матур итеп, әмма әйтергә кирәк. Дәшмичә калырга ярамый. Ибраһим алейһиссәлам Намруд янына килеп әйтә шулай бит. Бәхәсләшә аның белән. Син Алла түгел ди. Алла башка ул ди. Килеп әйтеп кара әле син. Бүгенге көндә син андый теге патшаларга түгел, алар заманының тираннары, ул хәзерге президентларның тырнакларына тормый, ул хәзерге президентлар. Намрудларның, Фиргавунның власти нинди икәнен сез күз алдына китерсәгез шулай бит. Без хәзер куркабыз директорга бер нәрсә әйтергә. Хатынга бер нәрсә әйтергә куркабыз әле, какой ана директорга шулай. Балаңга бер нәрсә әйтергә куркасың әле син хәзерге заманда. Әмма алар бер сүз белән сине юкка чыгаралар. Арттан түгел, хәйлә мәкер белән түгел, шунда ук менә сине башыңны чабалар, аларга бер нәрсә булмый. Намруд шулай эшли дә бит. Китергез миңа ике кешене ди, берсен башын чаба, берсен җибәрә. Менә мин үтерәм дә, мин тирелтәм дә ди. Бер сәбәп сезгә. Бер кем бер сүз әйтмәй аңа шулай. Конституциядә юк анда, уголовный кодекста юк, прокурорда юк, бер нәрсә юк. Шулар янына килеп әйтергә кирәк. Монда инде яра китеп барсаң хәерлелектер бер караганда. Әмма пәйгамбәрләр алар хаклыкны килеп әйткәннәр. Кайберләре зыян да күргән шуның аркасында шулай бит. Үтерелгән пәйгамбәрләр дә булган, хайран булган. Әмма әйткәннәр. Чөнки хаксызлыкны күреп, матур итеп әйтә белсәң, бу хаксызлыкка син юлны кисәсең. Чөнки кисәтү ясап куясың икән, начарлык кылган кешегә исендә кала ул барбер. Кеше хупламый икән моны ди. Булар бит каршы әйтергә мөмкиннәр ди. Әйтмисең икән, улан дәвам итә.
һәм ничек тыныч тавыш белән әйтсәң, шуның кадәр тәэсирлерәк була. Кемнеңдер ачуы чыгарга мөмкин, шулай. Син күпме кадәр тынычлык белән әйтсәң, шуның кадәр тегенең ачуы чыгачак. Тыныч кына үзеңне тотсаң, матур гына аңлатсаң. Истерикага бирелмичә дип әйтик. Шуңа күрә менә монда әлбәттә андай әйберләр дә бар. Бишенче бәлә тел белән китерә торган ул судлашып йөрү. Һәм бу очракта инде судлашып йөрү, судлашканда бит сүз әйтәсең, сүз белән үзеңнең хаклы икәнеңне күрсәтәсең. Монда судлашасың ни сәбәпле? Сиңа тиешле булмаган әйберне алыр өчен, яки кемгәдер яла ягар өчен, шулай бит инде. Шулай итеп судлашасың. Судлашу дигән сүз, элек суд барган сүз белән барып, яла ягып мандай яки сүз белән шулай итеп сөйлисең. Ни өчен? Чөнки бу очракта син оста телле булсаң, җиңеп чыгарга мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Мин гади кеше ди. Берәрегез килеп миңа ди. Үзенең хаклы икәнен, яки кемнеңдер малына хакы бар икәнен матур тел белән аңлата икән, мин аңа ышанырга мөмкин ди. Һәм теге кешегә зыян китерергә мөмкин ди. Судья буларак Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән судья һәм зыян китерергә мөмкин ди. Бу кешене яклап чыгарга мөмкин мин ди. Шуңа күрә минем яңа килгәндә үзегез карагыз йөрәгегезне ди. Йөрәгегезне үзегез карагыз. Йөрәгегездә ялган булса, килмәгез дә ди. Чөнки кыямәт көнендә үзегез җавап бирәсез. Бүген дә шулай. Ниндидер бер байның яки хаклы булмаган кешенең адвокаты яхшы булу сәбәпле ул җиңеп чыгарга мөмкин. Була бит шундый очраклар. Анда бер кеше сыерны бәргән ниндидер авылда. Бай кеше бәргән инде. Все сыерны гаепле итеп калдырганнар. Адвокаты яшын сыер гаепле булаш, кем гаепле була? Сыерның хуҗасы, демәк сыерның хуҗасы түләргә тиеш машинаның ремонтын. Нинди машина бит әле ул? Сыер бәргәч битнең машинага да ниндидер зыян килгән булып чыга бит инде. Адвокат шулай итеп китереп чыгарган. Шуңа күрә яхшы адвокат белән син җиңеп чыгарга мөмкинсең. Әмма кыямәт көнендә сиңа моның файдасы булмаячак. Бу адвокатка да кагыла. Адвокат белә тора икән, кешенең хаксыз икәнен, һәм шуны яклый икән ул. Демәк, аңа да гынах булачак. Бар анда адвокатлар акчаны түләгән сайын шулай бит аңа нәрсә? Ярып чыгалар. Эш бары тик акчада гына. Намус юк монда әйберләрдә. Шуңа күрә монда да зур гынах китәргә мөмкин, нәшу шундый эшләр эшләгәндә. Алтынчы зыян тел белән китерә торган ул артык матур сөйләү. Шигырьләр белән анда әлләр инде теге сүзләр кулланып, монда күп сүзләр, тегеләй булай итеп инде, ягъни ясалма итеп сөйләшү. Ике изләнеп сөйләшү. Кешене килеп мактау кирәкмәгән җирдә шулай бит, ялагайлану һәм башка. Монда тел кулланасың бит инде. Мондан ничә еллар элек инде, күптән инде ул. Бер безнең укытучы бар инде, хатын-кыз мәдрәсәдә, ул апа сөйләдер. Менә ди, бер мәҗлестә дә инде, бер кеше ди, мөфтинең түбәтәен нинди түгәрәк икәнен мактап утыра ди. Мөфтинең түбәтәенең түгәрәк булуын мактап утыра ди. Монда инде кылган әйбер әйткән дә юк, шулай бит. Шуңа бер заман карый мөфтияттә эшләп йөри ди. Әйе, менә бүген бит эшләр шулай эшләнә. Дәрәҗә шулай үсә бүген. Эш белән бармый бүген эш. Тел белән бара шулай бит. Хуҗаны күп мактаган сайын, аның янында күбрәк җиргән сайын, яра фәлән дип торган сайын шулай бит. Сез инде булдырасыз, сездән башка никак тегеләй була инде шулай бит. Шулай дип торган сайын синең дәрәҗәң үсә. Син анда теге иртәдән кичкә кадәр эшләп, планнар үтәп, анда нәрсәнедер кыткарып, ниндидер шулай ситуациялардан чыгып утырасың, башларың эшләтеп, син аны беркем күрмәячәк. Кем аны эшләмәгән, килә дә үзенә ала китә ул аны шулай бит. Менә кем шулай тел белән йөри, матур сүзләр сөйләп,
артык кыланып шулай бит, бу шулай ук гынахлы әйбер. Имында ике изләнү бар. Ялагайлану бар шулай бит. Бу мөселман кешесенә, ихлас кешегә туры килә торган әйбер түгел. Ләкин монда бу әйбергә катнашмый хәзрәт сүзләре. Хәзрәтләр хитбәләрен матур итеп сөйләргә мөмкиннәр. Бизәп, тавышларын үзгәртеп, төрле сүз алымнар кулланып, анда сөйләргә мөмкиннәр. Бу эшләнә яхшылык өчен. Кешеләргә хакыйкатьне, дөреслекне җиткезер өчен. Чөнки кай вакытта әгәр дә син алай сөйләмәсәң, кеше сине тыңламый. Күңелгә кайф белән рәхәтләнеп тыңлап утыра алмыйлар. Дөрес сөйли ул хәзрәт. Дөрес сүз. Бөтен хәзрәт дөрес сүз сөйли. Ләкин бит кайберсен тыңлый аласың. Узак тыңлый аласың кайберсен. Кайберсен узак тыңлап булмый. Шуңа күрә бу очракта андый алымнар куллану рөхсәт ителә. Кем менә шушы изгелеккә чакыра, яхшылыкка чакыра, аларга кулланырга рөхсәт ителә. Ул гарәпләрне күрсәгез. Аларның арасыннан сайлап куялар шундыйларны. Алар җириләр, шундый матур сүзләр сөйлиләр. Әле тавышларын шулай итәләр алар теге. Бер төшерә, бер күтәрә, бер йомшаклык белән итеп шулай бит. Гадәттә алар акча сорап йөрүчеләр. Яхшы мәгънәдә. Алар фондларда эшлиләр, мөселман фондларында. Һәм төрле байлар янына барып, матур вәгазьләр сөйләп, күңелләрен йомшартып, мөселманнарга ярдәм булсын дип, шулай итеп итәләр инде. Төрле вакыйгалар турында сөйлиләр алар, төрле хәлләр турында, төрле хәдисләр турында сөйлиләр. Шулай итеп тегән итәсең инде. Шулай берсе сөйләп китте, мин үземнең аңа садака бирәсе килеп китте. Теге бит мин хәзрәт, мин бит теге садака бирергә авыр безгә. Әйе, ул бит инде теге анда теге акчаны байтырып алсаң, кесенән чыгарса хәзрәт байтырып, кешегә бирсә дә җибәрмичә тора бит әле ул теге бай. Аны бармакны теге айырып булмый. Амында бирәсе килеп китте. Хәзрәтне бирергә мәҗбүр иткәч инде шулай бит. Осталыгын аңлыйсыздыр инде шул кешеләрнең инде. Шуның кадәр сөйлиләр инде малай. Үлә рәхәтләнеп менә шулай итеп, бу очракта рөхсәт ителә. Шуңа күрә монда андый нәрсә бар. Ләммә инде ниндидер теге ялагайлану йөзеннән, ике изләнү йөзеннән килеп кемнедер шулай итеп юмалап йөрүдән андый ихласлык булмаган килеш. Бу очракта шулай ук ул гынахлы гамәл булып санала. 7-нче мөхтәрәм кардәшләр, бызык сүзләр сөйләү һәм сүгенү. Бызык сүзләр сөйләү һәм сүгенү. Бызык сүзләр инде монда тузга язмаган анекдотлар, шулай бит фәхишлек турында, бызыклык турында, яки бызыклык кылган кешеләр турында сөйләшү, һәм әлбәттә инде сүгенү сүзләре куллану. Безнең бу илебездә бик киң таралган әйбер инде ул әлбәттә. Сез үзегез дә яхшы беләсез. Мәчетне атлап тегенә чыктыңмы, сүгенә башлыйлар шуннан шулай. Хәтта мәчеттән чыккан мөселманнар үзләре дә шуннан чыккач сүгенә башлыйлар инде. Берсендә әйтәм бит, бер кеше белән сөйләшеп утырам мәҗлестә. Бу сүзне бәйли алмый бу кеше. Бер сүз әйтә дә пауза, бер сүз әйтә дә пауза моның хәзер. Мәйтәм бу тотлыгамы соң бу, дуракмы бу мәйтәм теге. Аннан соң читтән карап торам, башкалар белән сөйләшкәндә ул сүгенеп сөйләшә икән. Хәзрәт белән сөйләшкәндә әйтә, сүгенү сүзен кулланып булмый. Нормаль сөйләшүне оныткан. Ничек булганын, күптән сөйләшкән юк бит инде шулай бит. Хәзер тәге әкрен генә сүгенү сүзләрен алып ташлап утыра ул теге җөмләдән. Аның өчен уйларга кирәк. Пауза белән сөйләшә шуңа күрә. Мәйтәм, субханалла, мәйтәм, ярар инде теге син янда сүгенү сүзе кулланмагач, ансыда әйбәт бит инде. Шул дәрәҗәгә барып җиткән хәзер кешеләр. Шул дәрәҗәгә барып җиткән кешечә сөйләшә алмыйлар хәзер. Сүгенмичә. Әле без менә итсез дигән вакытта да материал кайтардык, төзелеш материаллары кайтардык та инде шоферлар килде, кайтарды, дальнобойщиклар инде. Ике дальнобойщик килде анда. Үзара сөйләшәләр. Менә өч сүзнең икесе сүгенү. Мин нәрсәгә сүгенгәннәрдән гаҗәпләнмәдем. Мәйтәм, буларның вакытлары жәл түгел микәнни? Ул бит теге әйберне аңлаткан вакытта, димәк, 3 тапкырга күбрәк вакыт китә дигән сүз бит инде ул. Мәйтәм, вакытлары жәл түгел микәнни буларның дип. Ул менә бер сүз әйтә дә, бер бәйләнеше булмаган ике сүгенү сүз әйтеп куя. Бер бәйләнеше юк аның ул сүзгә. Нишләп аптырап куйдым мин теге? Ачуы да килмәй, аны да килмәй. Тегесе дә гаҗәпләнмәй, тегесе дә шулай сөйләшә теге. Абсолютно нормаль теге. Анасы да калмый анда, тегесе дә, берсе дә калмый анда теге. Рәттән бара ул.
Ул нормаль күренеш инде безнең илдә, сез үзегез дә беләсез инде. Әмма бу әйберләр мөселман кешесенә хас түгел. Кай вакытта бәле берсендә урамда да бер күрше килде дә инде. Шулай эшләдегезме дип сорыйм инде. Ему что, делать нехо, что ли? Что на тайне? Мәйтәм, слушай, мәйтәм. Я, мәйтәм, себе не позволяю маться с другими. Ты тоже, мәйтәм, матом не ругайся. Вот, я же не тебе, я же про ситуацию. Даже, мәйтәм, в ситуации не употребляй, мәйтәм, минем янымда. Иштәсем дә килми. Нормально сүз әйт, мәйтәм. Нормально кешечә сөйләш. Үз эшләрең белән теләсәң ни эшлә, мәйтәм. Ну, син белән сөйләшкән кешедән сүгенү сүзе чыкмаса, син дә аңа кулланма, мәйтәм, пожалуйста. Кирәкми. Алар башкача сөйләшә, алар аның начар икәнен аңламыйлар да. Шуңа күрә бу әйберләр шулай ук мөселман кешесенә хас булырга тиеш түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ва иякум вал фухша, фа инна Аллаһа ла юхиббул фухша ва ла тафаххуш." Бер вакытта да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Фахишлек эшләмәгез" ди. Аллаһы Тәгалә фахишлекне яратмый һәм фахишлеккә омтылганны яратмый ди. Хәтта шуңа омтылганны да, шуңа мисал итеп әйберләр китерсәң дә, шул юнәлешкә таба барсаң да, аларның берсендә Аллаһ Тәгалә яратмый ди. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә теге менә сүккән вакытта кешеләрне сүгергә ярамый, шулай бит инде беләбез. Үлгәннәрне дә сүгергә ярамый. Үлгән кеше турында да начар сөйләргә ярамый ди. Ни өчен? Теге Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ла тасуббул амват фа иннахум кад афдау иля ма кадаму." Сүкмәгез ди үлгән кешеләрне, алар исән кешеләргә зыян китерә ди. Шул хәл була Абу Джахлның улы Гикрима белән була, шулай бит. Ул ислам кабул иткәч, аның турында әйтә бар, бу бит тегенең баласы диләр. Аның атасын сүгәләр. Атасы үгез беләсез инде җүнлек кеше түгел, шулай бит начар кеше, кафирлектә үлгән кеше, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямга дошманлык кылган кеше. Шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Үлгәннәрне сүкмәгез, исәннәргә зыян китерә" ди. Булырга мөмкин, шулай бит. Булырга мөмкин андый кешеләрдә. Кемнеңдер әтисе начар, балалары яхшы. Шуңа күрә үлгәннәрне сүгеп, балаларына зыян килергә мөмкин. Ул бит бер начар нәсел, гел начар бала дигән сүз түгел. Үзгәреп китә бер буында. Тәүбә итеп, дингә басып китәләр, шуннан яхшырып китә ул. Әмма аңа кадәр булган булырга мөмкин, мәсәлән, начарлык кешеләр шулай бит начарлык кылганнар. Ләкин балалар аны эшләми, кабатламый хәзер. Димәк, аларны искә төшереп, аларны сүгеп, балаларына зыян килергә мөмкин. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям алай сүкмәгез ди андыйларны ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Иманлы кеше ди, башка кешеләргә ди ләгънәт кылучы булмас ди. Бозыклык кылмас ди, һәм әлбәттә инде начар сүзләр, фахиш сүзләр, сүгенү сүзләре кулланмас ди." Сүгенү сүзе ул мөхтәрәм кардәшләр гаҗәп күренеш. Ул шайтан галәмәте. Хәтта рус телендә дә сүгенү сүзләре элек шайтанның синонимы булган икән. Шуңа күрә дә син сүгенү сүзе куллансаң, син шайтанны чакырган буласың икән үзеңгә. Яки теге кешегә сүгенү сүзе кулланып. Ул җиңел генә әйбер түгел икән ул, шайтан сүзләре икән ул. Алай гына түгел, сүгенү сүзләре баш миенең башка урынына язылып бара икән. Мин аны каян белдем? Никәш утыра инде, ялганнарга ирек бирмәс. Дәват дигән инсульт булды безнең. Ул сөйләшми башлады. Сүзне онытты, сөйләшә алмый. Бар, авызына шул гына чыга. Ул үзе сөйләшмәкче була. Бар чыга авызыннан, без аны аңламыйбыз. Карап торабыз аңа, нәрсә әйтәсең соң син дип. Ул үзе тырыша бит инде, тормыштагы әйткән булып аңа тыела инде үзенә. Шуннан соң без аңламагачтан сүгенеп җибәрә. Чип-чиста чыга сүгенү сүзе. Мәйтәм, ничек кеше сөйләшүне оныткан, сүгенүне онытмаган. Аннан соң инде каядыр бер җирдә укып алдым, сүгенү сүзе баш миенең башка урынына языла икән. Сөйләшә торган урынга түгел. Шундый ук сүз бер караганда, шундый ук хәрефләрдән тора, шулай бит. Бөтен сөйләм әйбер бер урында булырга тиеш, сөйләшүгә кагылган. Әмма сүгенү сүзе икенче урынга языла баш миенең. Ул гади әйбер түгел икән шундый. Шуңа күрә, әлбәттә инде моны кулланмаска тырышырга кирәк. Һәм сүгенү сүзе, мөхтәрәм кардәшләр, ул Аллаһы Тәгаләгә
каршы да чыгарга мөмкин. Мәсәлән, син нәрсә эшлисең дә, авызыңны шулай итеп сүгенәсең. Ә синең янда беркем юк Алладан башка. Алладан башка синең янда беркем юк. Кефир сүз булырга мөмкин. Әйтеп куясың шулай иттереп. Кай вакытта сүгенү сүзе белән син үзеңнең тәкъдириңгә ризасызлык күрсәтәсең. Бу шулай ук кефирлеккә китерергә мөмкин. Шуңа күрә менә мондай әйберләр, мөхтәрәм кардәшләр, алар бик зыянлы кешегә һәм сак булырга кирәк моны кулланудан.